Кабат матур кытлау сәләме Аминова Фәния Мустафовна хөрмәтенә очар. Бу юлы матур юбилее белән аны хезмәттәше, дусты Абдиева Лилия Усмановна кытлый. Дустым, сиңа нинди генә теләкләр теләсәм дә аз булыр сыман. 1996 елдан бирле, менә инде 24 елга якын, без синең белән дус, туганнардай янәшә эшләп яшәдек. Күпне күрдек, күпне баштан бергә кичердек. Серләребез уртак булды. Йөрәгең олы, күңелең киң. Тормышта күп авырлыклар күрсәң дә сынмадың, сыгылмадың. Башыңны горур тотып эшли һәм яши бирдең. Синең алтын кулларыңнан пешкән бар ризыгың да телеңне йотарлык тәмле. Син үзеңнең намуслы хезмәт итүең белән, чын дуслар мөнәсәбәтен саклап калуың белән минем генә түгел, бик күп авылдашларның да ихтирамын казана алдың. Сиңа 60 диеп күпсенеп турма. Бу гомернең бик матур чоры. Бала-оныклар янәшәсендә бәхет һәм шатлык татып яшәргә насыплар кылсын. Без озак-озын еллар аралашып яшик. Матур юбилеең кутлы булсын, дустым. 60-тамы? 60-та, шатлык та күп, сагыш та. Туры юлдан тайпылмадың, атламадың ялгыш та. Кирәк чакта ярдәм кулы суздың, шәфкатьле син һәрбер кешегә. Шуңа сине бар да яраталар, дус ишләрең йөри кергәләп. 60 яшең белән дускай, сәләм сиңа ихлас йөрәктән. Үткән юлың синең сырлы булган, дөнья шөкер күпкә өйрәткән. Кылган гамәлләрең иксез, шиксез, үкенешкә калган эшләр бар. Өмет өчен әле кодрәтең бар, хыял өчен матур хисләр бар. Юл куймыйча сагышка, яшә дустым шатлыкта. Бирешмичә картлыкка, уңыш истәп уңышка, кал син мәңге яшьлектә, 60-та да, 60-та. Хөрмәтле Фәния Мустафовна, 60 яшьлек юбилеегыз көнне иң изге теләкләрне бергә кушып, дустыгыз һәм хезмәттәшегез матур җыр сезнең хөрмәтегезгә сайлаган. Без аны музыкаль сәлам итеп очрабыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.